Давай, ничек килергә дип. Юлеш. Узбечка булдымы ха? Күчтәнәчләр. Кара әле монда. Гөлсиягә, Лилиягә. Күрәсеңме? Әйе. Килмеше булдыра алмадым. Киләләр. Чакырды. Авылдашлар киләләр, менә карагыз әле. Бөтенесе күчтәнәч белән килә, Ходайның рәхмәте. Менә шушыны Бик зурлап. берләп берләп. Молодец. Сүлемне күтәрдең, молодец. Бишле плюсом. Прям тәмле-тәмле плов яптырым. Пловыбыз тәмле булган. Сезнең нәсел дигән әтиеңне әйтәсем килә. Әтиең инде без бергә гомер кичергән кешеләр дигәндәй. Аның менә бер яхшы ягы, яхшы яклары күп дим аның. Ул тыйнак кына иде. Без инде бик нык аралаша идек аның белән. Ул мине бик ярата иде. Ябит ди, нинди султалардың ди, зиратын тотарга ниятем бар ди. Шушыны ди, син дә ярдәм итсәң, без моны тота алыр идек диде. Ул үзенең иптәшләре, мастерлары белән сөйләшеп, менә шу султалар зиратын тотуда актив кына эшләде. Әнисе турында да әйтәсем килә. Әнисе шәп Илсиядән дә активрак, бөҗәк кебек кеше иде инде ул. Сүзлеккә батыр иде, әйтелгән эшне вакытында эшли иде. Шуның белән инде аның белән дә без аралашырга туры килде. Илсия сиңа инде менә шушы авылыбызны онытмаган өчен бик зур рәхмәт. Һәм киләчәктә дә шушылай онытмыйча без картлар белән аралашсаң, картлар белән генә түгел, бөтен яшьләр белән, бөтен район белән, бөтен Татарстан белән аралашсаң да бик яхшы булыр. Сабан туе дип әйтик инде, мәҗлес үтте бит инде, Сабан туе инде. Монда инде менә әле бүген дә торам сөйләшеп-сөйләшеп алгаладык. Шушындый зур вакыйганы Шугыр кешесе бер кем дә шушылай үткәрә алмас. Шушы мәҗлесләрне үткәрдек, менә дини якка килгәч, менә бигрәк тә инде корбан мәҗлесе үткәрәсең. Безгә инде менә Лилия дә, хәзрәт тә мәчеттә шулай. Шуның өчен сиңа бик зур рәхмәт инде. Эшләреңдә уңышлар булсын иде. Һәм без инде шул кая барсак та безнең Илсия дигән безгә горурланып сөйләргә насыйп булсын иде. Менә шушы рәхмәт сиңа. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Илсия балакай, син Татарстанның йолдызы, Иске Шәһәр авылыбызның горурлыгы. Шушындый зур матур мәҗлесләр үткәрүең белән син авыл халкы исемен тагын да ныграк, авыл халкы кадерендә тагын да ныграк сакланасың. Һәм менә шушы укылган догалар, әйткән рәхмәт сүзләребез сине тудырып үстергән, сине караган әбиең Зәйнәб апага, әтиең Ядегәр абыйга, әниең Гөлсинә апага, ирең Илфакка, аларның рухларына дога булып ирешсен. Авыр туфраклары җиңел булсын, караңгы гүрләре якты булсын, белеп һәм белмичә кылган гөнаһлары гафу ителсен. Синнән, синең улыңнан, синең туганнарыңнан, аларның балаларыннан риза бәхил булып, сезгә саулык, сәламәтлек, тынычлык, матур тормыш теләп калсыннар. Илсия, без Ходай Тәгаләдән сиңа шушы авыр хезмәтеңдә зур уңышларга ирешүеңне. Молодец. Молодец. Чөнки син Ядегәр абый белән Гөлсинә апайның төпчек кызы. Син Зәйнәб апаның бер дигән оныгы. Шушы марканы югалтма. Без синең белән, синең уңышларга шатланабыз, куанабыз. Горурланабыз. Горурланабыз, көч биреп торабыз. Син безнең барын беркайчан да онытма, яме? Һәм шушы дәрәҗәне, шушы маркаңны төшермә. Киләчәктә дә Иске Шөгернең профессоры, академигы булуыңны телибез без сиңа. Булыр, язса. Бирсен Ходай. Илсөя, синнән була ул. Әйе. Бик зур рәхмәт. Уңышлар телибез. Улым Нариманны үстереп, кеше итеп, игелекләрен күреп, җырыңда җырлаганча еларга насыйп булмасын, булмасын, яме? Елатасың, чөнки без барыбыз да әниләребез алдында бурычлы. Синең кебек без дә шулай әниләрне рәнҗеткәнбездер, үпкәләткәнбездер. Бөтен эчтәге булганнарны шушы җырың белән айкап чыгарасың йөрәкләребезне. Бик күп кешене тәрбиялисең. Син тра-та-та, яратам, иләлә генә җырламыйсың. Син ничә елдан бирле безнең татар халкын тәрбиялисең. Зур хезмәт куясың. Син көрәшче, җырчы булдың Илфак белән. Ә хәзер тәрбияче җырчы. Шул дәрәҗәне саклап алып бар һәм игелекләрен күреп яшә. Рәхмәт бик зур. Беренчедән, бик зур рәхмәт безне хөрмәт итеп, шушы табын артына җыелганыгызга. Алла биргән булса, кулдан килгәнчә ел саен мондый мәҗлесләрне уздырасы иде. Бу минем алдагы елларга куелган планнарым. Кеше үзенең планнары. Алла биргән булса, киләсе елга күбрәк иттереп җыелса, ни, чөнки олы буынга алмашка килергә инде хәзер урта буын вәкилләре бар, кызганычка каршы, аларны без әле җыя алмыйбыз. Бәлки киләсе елларга җыелырбыз дигән өметтә калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә, безне хөрмәт итеп килгәнегез өчен, һәм мин бик зур рәхмәтемне җиткерәм. Инде менә авыл күләмендә нинди генә зур чараларга тотынсак та, һаман әлеге дә баягы бер кызлар ярдәмчеләр. Лилия апага зур рәхмәт һәм табыннарны әзерли торган кызлар, бу авыл бәйрәме үткәргәндә дә иң беренче булып алар йөгерделәр. Без атна буена багана утыртудан башлап, һәрбер мәйдан чистартуга кадәр, башына азагына кадәр нәкъ менә шушы кызлар йөгерделәр. Һаман-һаман бер үк кешеләр. Мин теләп кенә, Лилия апа йөгереп кенә без бер әйбер дә эшли алмас идек, әгәр дә бөтенебез бергә кушылып эшләмәсәк. Белән бергә булганыгыз өчен бик зур рәхмәт, кызлар. Һәрбер эшләгән эшегезнең рәхмәтен Ходай Тәгалә меңе белән үзегезгә кайтарсын. Мин бик зур рәхмәтлемен сезгә. Дамир абый, сезгә рәхмәт. Озын-озак еллар, Лилия апа, сезгә вообще аерым рәхмәт. Мин чөнки бик күп йөрим, минем чагыштыру мөмкинчелеге бик зур. Без төрле авылларда булабыз, төрле шәһәрләрдә булабыз. Мин коллегалар белән аралашам һәм күп кенә коллегалардан шундый сүз ишетергә туры килә. Авыл тарафында бәйрәм үткәрергә иң беренче чиратта сельсовет председателе каршы килә, мәшәкатьләп йөрмә әле, синнән башка да до черта эш дип әйтә дә, бетте куйды шуны белән дип. Ул хуплап йөрмәсә, ул җитәкләп әйдәп йөрмәсә, мондый эшләр эшләп булмаган булыр иде. Лилия апага бер ярты сүз җитә, бер елмаю җитә, хәзер Илсөя дип мин алардан да сабыр кеше күргәнем юк, дөресен генә әйткәндә. Әллә нинди мәшәкатьле вакытлар булды, бу бәйрәмне уздырганда да техникасын табырга да кирәк, кешеләрне эшләтә белергә дә кирәк. Бик катлаулы вакытларда да әз генә дә чыраен сытканын да күргәнем булмады Лилия апаның. Артык сабыр, һәрвакыт елмайган, хәзер эшлибез, хәзер эшлибез дип. Бик зур рәхмәт, Лилия апа. Бу минем исемнән генә түгел, бөтен авыл халкы исеменнән. Исәнлектә, саулыкта, аек акыл белән, күңел тынычлыгы белән озын-озак еллар бергә күрешеп, шушылай мул табыннар артында очрашып яшәргә насыйп булсын иде. Яңадан бер кат матур бәйрәмнәр белән сезне, кылган догаларыбыз ирешсен, корбаннарыбыз барып җитсен һәм Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы белән. Бик зур. Бүген дә кайткан мин инде. Күрдем, сезне күрдем, күрдем, күрдем. Не подступишься, догадан калдырмабыз. Вообще мин төшердем инде, а. Говорят, Бездә ал инде ул җепне. Мин общий гаммара. Менә шулай тегәләр бездә. Илсиянең хәлләре әйбәт ди. Концертный программага үзе. Дизайнер өйрәтеп тора, ничек тегәргә икән. Все снимаем, остальные не разговариваем, ладно? Пишем. Именно Штабы төшкән. Давай машину. Юк инде, юк, Я знаю. Матрешка. Новая обертка шоколад Аленушка. Да, да. И менә мин хәзер ничек итәм инде менә болай торып. Ничек итәм инде? Вот так вот, как тянет. Она реально так платочек не Нет, Болай итә алмыйм бит инде. Просто ты нам нужна там коса. Да-да-да.